6 июль көнне Максим Горький исемендәге хуҗалык базасында ашлык җыю һәм туфрак эшкәртү техникасын урып җыю эшләренә әзерләү буенча район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, район авыл хуҗалыгы идарәсе белгечләре, хуҗалык һәм крестьян-фермерлык хуҗалык җитәкчеләре, баш инженерлар һәм агрономнар катнашлыгында оператив киңәшмә узды. Практик өлешне киңәшмәне үз җирлегендә уздырган хуҗалык җитәкчесе Иршат Гилфанов башлап җибәрде. Безнең барлыгы 4700 гектар сөренте җире бар. Шуның 2700 зерновойлар, бер комбайнга төшә, нагрузка 450 гектар. Шуңа бүгенге көндә барлык техникаларда кеше белән комплект ителгән. 6 комбайн бит инде, 3 ЖРБ. Бүгенге көндә 3 шапкыч, 3 пресс и 150-лар, 800-лар җир эшкәртү буенча әзерләнгән инде. 2 быдыем, калганнары табан белән инде. Булай алганда бездә әлләнмә инде сител техникалары юк инде. Зур техникалар, чөнки безнең басулар үзенчәлекләр бит инде. Урман эчендә басулар 50-70 гектарлы басулар, теге зур техника белән чыгып, бурылып йөрилеп басулар шатлы юк инде. Шуңа яз көне генә пример китерәм. 7 генә чыгыш ясайбыз без басуларга чыгу өчен инде тоже нагрузка бар. Җирләрнең торышы тоже бандировка буенча иң начар җирләребездә менә әле буза башладык. Моногалиткаларны 100 гектардан буздык, сигараныкын бузып та алмай, 2 сабанны үзеп кайттылар. Көтәбез уже яңгыр ягач йомшарман икән. Шундый кызыл башыклы җирләр. Шуңа теге амбарларга килгәндә безнең теге тышкы яктан начар булса да, быел гына алдык 400 меңгә якын запчас алдык. Зафларга олар тоже техника белән комплект ителгән. Ашлама алынды, чәчелде. Бүген ашлыкларның торышы начар дип әйтмәйм. Бүген көндә без пешән әзерләдек 400 тонна. Үткән ел белән чагыштырганда әзрәк. Второй указга өметләнеп торабыз. Чәчелде көз көне ашатырга дип менә монда чәчелде ул чыгып бара, менә как раз яңгырга кадәр чәчкән инде. Рапс чәчелде. Шуннан менә монда чәчелде тары, чәчелде 80 гектар. Була тоже пешәнгә дип торабыз инде. Синажны без талабыз Анталиккадан, аның өчен 650 гектар солы белән вика. Менә әйбәт кенә күтәреп килә, шул братна 10 көннән баштарга менә бүген агроном белән сөйләштек. Шуңа әйбәт салып куйсак, кышка җитәрлек азык запасы җитәргә тиеш. Бүген көндә маршалка килгәндә 2 фермада да ремонт бара, бригадалар төзелде, 2 фермада да әйбәт кенә сөткә килгәндә үткән белән чагыштырганда 8-9 сектор плюс барабыз бит инде. Тоже ашасы кирип тора, алай начар дип әйтмәйм. Шуңа механизаторларның условиясын безнең үзенчәлекле условия, ашлык бирелә, бозау бирелә, башка нәрсә бирелә, теге акча белән генә түгел, натураплату да бирелә. Мин уйлыйм инде бар көне үзебезнең көч белән басу эшләрен йөреп чыгарабыз дип әйтәсе килә инде. Район авыл хуҗалыгы идарәсенең баш инженеры Рамил Мустафин чыгышында техника әзерләү үзенчәлекләре һәм ремонт сыйфатына тукталды. Ашлык суктыруда югалтулар булмасын өчен СК5 Нива комбайны мисалында герметизация үткәрү процессы күрсәтелде. Шулай ук район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин белгечләргә мөһим сораулар биреп җавап алды. Спиртлы эчемлекләр кулланып эш урынында тотылган кешеләргә нинди җәза каралган? Гомумән хезмәткәрләр эшкә тотынганчы иртә таңнан медицина белгече күзәтчелеген узарга тиешме һәм башкалар. Нинди категория комбайндар бар? 17 тулук бирәк байны. Шулай булгач яшьләрне алып эшкә алып булмаячак инде. Хатын-кызлар белән яшьләрне хәят байтып атырзак. Хатын-кызларга да права биреп калдыр. Аны 2 ел тамамлады. Запретили. Яшьләрне эшкә алып булмай комбайннар. Помощник комбайнера свыше 17 лет булырга тиеш җегет кеше. Егет кеше. Училищега укырга кергән җегет булса, укып бергән булса алып буламы? Временный удостоверение дигән понятие бар инде. То есть аның да 2 чыгыга берилгән правасы бар. Хорошо, менә Максим Горький хуҗалыгында пожарный, любой пожарга чыга торган пожарный машинасы бар, ул басуда ята. Хуҗалык җитәкчеләренең игътибарына без районда берничә комбайнны, тракторны яндырдык.
өткен сезонларда басуда. Мәжбүри рәвештә пожарный техника шықсын сезнең басуларга. Көбегезнеке ул пожарный техника авыл советыныкы, авыл советы белән бергә аңлашып техниканы чыгарсагыз иде. Шушы басуда булсын иде. Анда чейес вакытлары булмасын. Шуннан соң беренче мәртәбә исерек кешеләр басуда гаилар тоту, комбайнерларны тоту тәртибе булды. Былтыр. Аның случайында нәрсә була аңлатып бирегез. Исеркләр турында билгеле штрафлар бик зур инде. Беренчедән 30 мең штраф каралган, икенче мәртәбә каралса уже эләгеп. Андый кешеләр дә бар, 200 мең каралган и сразу автоматически бу кеше трактор правасында калып калган и машина правасында. Хотя ул трактор или комбайнда гына эшләп эләккән. Машинада эләксә торырлар. Машинасыннан да решайтта суд и трактордан. Яңадан былай гына ул праваны алып булмай, срок үткәчтән инде право дорожного движения низам биреп алырга тиеш була инде. Шоферныкы гаилә анда алмалы түгел бит инде безгә трактордан кирәк килеп була инде. Срок үткән шартта. Аны решайттарын только по решению суда. Медичка аша үтәргә тиешме комбайнер хәзер юкмы? Правила буенча. Син менә как по закону ничек булырга тиеш иртән эшкә барганда? Медичка аша үтәргә тиешме комбайнер? Любой транспортное средство инде комбайнер транспортное средство кирәк тоже алар медосмотр үтеп чыгара дишләр по закону. Көндәлек медосмотр иртән үтеп комбайнга барып утырырга тиешләр, әгәр дә вопрос килеп чыгасы булса, закон буенча. Специальный путевка должен сказать медик. Тагын бер сорауына бирәм. Правасыз утыртып, аптырап утыртылган җегет комбайнер авария совершает итеп, я бер ярахат ясап, я Алла сакласын берәр төрле үлем фаҗига случае булса, кем җавап бирә? Ну, выпускающий человек, обычно. Ул да булса хуҗалыкта кем? Инженер инде, но башта башылар инде. Нидән? Хуҗалык җитәкчесеннән, моннан соң инде крайне фәнәше булып калачак инженер. Киңәшмәнең теоретик өлеше кадәр авылы мәдәният йортында дәвам итеп, иң тәүдә сүз Гостехнадзор дәүләт инспекциясының баш инженер-инспекторы Валерий Пантелеймоновка бирелеп, ул хуҗалыкларда узган техник карауларга кыскача анализ ясады. Район авыл хуҗалыгы идарәсенең баш инженеры Рамил Мустафин видеослайд аша техник карауларның нәтиҗәләрен җиткерде. Хуҗалыкларның склад бүлмәләре яңа уңышны кабул итүгә әзерме? Бу сорауга үз чыгышында район авыл хуҗалыгы идарәсенең баш агрономы Сергей Пискарев җавап бирде. Ахырда сораулар яңгырап, белгечләр тарафыннан аларга җаваплар алынды, фикер алышулар узды. Район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин киңәшмәгә йомгак ясады. Шу исәптән иң күп минуслы эшләгән хуҗалыклар беренче список буенча Урал. Поездlarga anlaşılmay, komanda равнивать ителмәсез. Сез кыйммәттәгез разрывны, да кыйммәттәгез яраклаш калдырдыгыз, бүгенге көнне почти 9 сентнер минустасыз. Эшегез бара, но результат көтәбез сездән. И районда иң күп минуслы хуҗалык бу Агыйдыр хуҗалыгы, 18 сентнер минус, үзгәрмәде филатан барыш. Эшегез бармай. Урлашу да күп, ошату да аз, вопросыгыз бар, эше оештыру буенча. Әйтеп торам, пожалуйста, эшегезгә уникай итеп эшегез белән оештыра башласагыз. Булай минус эшләгән былтырга карай бер хуҗалыкта яклайды. Сезнең хуҗалыктан башка. Шулай илеш хуҗалыгында инженерна булдымы? Рамил Фрачка җиткерсәгез, сез менә монда специально сходка эшләп тордым. Сходканы по нарастающей иң күп сөт җитештерген хуҗалык Урожай, ondan кала Урал, 3-нче урында Куйбышев, 4-нче урында Муса Гәрәй, 5-нче урында Максим Горький хуҗалыгы. Шуннан соң монда бер чираттан барабыз колхозда фермерлар белән. Фермерлардан иң күп сөт җитештерген фермер Хасанов, Шайхутдинов, 3-нче урында Илеш хуҗалыгы. Фермерлар арасында да сез 3-нче урында торасыз. Хуҗалык буларак. Шулай да почти 3 сентнер сөтегез 8 сентнер сөт җитештерәсез, аның да 3 сентнер минус былтыргысы елга карай. Иң күп süt сауган bir сыйырга Урожай хуҗалыгы 22 литрга, без ага сравнивать итәбез, потому что сыйыр саны азрак. Но шунсы куанычлы менә фермерлар арасында бүген көнне Шайхутдинов дигән фермер 21 литр 43 сыйырына сава. Шуннан соң 50 сыйырына Хасанов сава 18 литр. Бу реальный сан. Монда бер төрле алдак та, бер төрле өстәл юк. Иң түбән сауган süt bir сыйырга бүген сөтен Илеш хуҗалыгы 8 литр süt сава. Ondan sonra Agıйдыр хуҗалыгы 8 литр süt сава. Менә результат. Ondan инде отношение сыйырга, менә хуҗалыклардан инде отношение. Шуңа иптәшләр, сөтне төшермәсәгез, сез беләсез, көз көне сөтне күтәреп булмаган.
Ona da sağlamay, süt de yok, boşaltı da yok. Bu buradan turı hocalık жетекçisinin oluşulukta qaraş okşası kerekmegenden işlеген işi деп айтып, Мансур Прескоптен. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясы.